татарской кулинарии. Здоровья, успехов в вашем труде. Отец говорил, Улым, работай, и у тебя все будет. Я тоже самое желаю вам. Спасибо. Нәрсәләр яраталар яшьләр? Аларга өчпочмак. Чудеса есть что добавить? Скажите, как вам все происходящее? Ну, пицца яраталар түгел. Вести с полей нам нужны. Суши ашыйлар, пицца яраталар. Өчпочмак яраталармы? Яраталар. Татар ашларын. Обновление меню рассказывает правильную карьеру. Много... Ловите что-то. Әгәр дә аны белгән кешеләр булса, үзегездә материаллар, фотолар, истәлекләр, газеталар, журналлар булса, минем белән элемтәгә кереп, миңа бирсәгез иде. Чөнки ул китап бик матур булырга тиеш, әйбәт булырга тиеш, нәкъ менә Юныс Әхмәтҗанов дәрәҗәсендәге булырга тиеш. Спасибо большое за ваше теплое представление. Хәзер әйтә алмыйм, ну менә шушы Дом татарской кулинарии ачылган 69 елдан бирле Казанда менә беренче сүз чыкты ашханә. Татар ашханә йорты булды. И аннан соң инде бик күп точкалар ачыла башлады. Ашханә дигән. Аңа һәрвакыт ихтыяҗ булды, һәрвакыт сорадылар, һәрвакыт аны постоянно без аннан соң Юныс абый белән менә шушы банкетный залда җыйдык домохозяйкаларны. Яшь киленнәр курсы ачтык. Анда инде алар һәрвакыт сорыйлар иде, анда һәрвакыт сатып торалар иде инде. Алар белән һәр суббота, воскресенье без аларны җыеп, монда зал тулы булалар иде алар. Ашларына миңа кажется, һәрвакыт ихтыяҗ булыр да ул, бетмәс дип уйлыйм мин аны. Аны менә шушы без, конечно, күптән киттек инде, без пенсионерлар, лаеклы ялда. Ну, хәзерге калган яшьләр бетермиләр дип уйлыйм. Бетерергә тиеш тә түгел инде, без бит Казанда яшибез.